Исәнмесез, мәйдан канавын караучы хөрмәтле тамашачылар. Сез матур клипларга, кабатланмас җырларга бай булган лаеклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин, Айнур Галләмов, сезнең өчен алып барам. Исегезгә төшерәм. Хит парадта катнашкан, яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтына кирип тавыш бирә аласыз. Лайклар көн сайын кабул ителә. Ә без башлыйбыз. Айгөл Зайнуллина иҗатташ дусты Шәгъзәт Разметовка ярдәм итү максатыннан оештырылган хәйрия концертында чыгыш ясаган. Без артистлар шатлыкта да, кайгыда да бердәм һәм бергә булырга тиеш. Күп кенә артистларның Шәгъзәт концертына килүе моңа тагын бер дәлил, диде Айгөл. Илзидә Госман «Эх, ландыш чәчәге» исемле җыр өстендә эшләвен сөйләде. Бу җырны Флёра Талипова кыш көне үк биргән иде. Ниһаять сәгате сукты. Ник дигәндә, ландыш чәчәкләре чыгар чак җитте. Кызым ландышның да туган көне яз айында, ди Илзидә. Әлегә җырны концертларда да көчле алкышлар икән. Күңелгә дәрт өсти торган күңелле җырым тиздән бөтен мәйданчыкларда яңгыраячак, диде ул. Yanımda seni iske alam, düşlerime günde giresin. Yazmışımın
yar kanatı yitip sinigimne kile küresin ak şeşkeler min ağzıma disin üzme disin mahtur güllerde sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde ak şeşkeler min ağzıma disin üzme disin mahtur güllerde sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde Bäxit üçün köp kirek mi diler Yanda bulsaň bary şu jiter Köňelimni sagışlarga salyp Ümitimni üzüp sin gitme Ak şeşkeler min ağzıma disin Üzme disin mahtur güllerde Sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde ak şeşkeler min ağzıma disin üzme disin mahtur güllerde sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde Ümit tutma sünni yansın eli Birmim seni başka bir evge Sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde ak şeşkeler min ağzıma disin üzme disin mahtur güllerde sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde ak şeşkeler min ağzıma disin üzme disin mahtur güllerde sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde sinigimne üzülüp yaratkanı bilmeyeli bilmi bir evde bilmeyeli bilmi bir evde İlgizer İslamov 65 yaşlık юбилей оңайынан дәүләт җыр һәм бию ансамбле белән берлектә концерт турлары оештырырга җыена. Бу ауданрак булырга тиеш иде, әмма пандемия комачаулады ди Татарстанның атказанган артисты Илгизәр Исламов. Соң булса да уң булсын, Илгизәр абый. Уңышлар сезгә.
Тиле үтә үзәккә, соңгы сөю соңлап килә. Әшесен салып йөрәккә, соңгы сөю соңлап килә. Әшесен салып йөрәккә. Кишнең моңсулыгы офыкларга туташа, уйландыра, моңландыра. Хисләр алда җыраша, уйландыра, моңландыра. Хисләр алда Күзләр бит ул күзләр генә, кашлар җиткәч ни булыр? Көннәрдә бураннарда мәхәббәттәй суыныр. Көннәрдә бураннарда мәхәббәттәй суыныр. Күңелкәем ярсып торсын, назларга, иркәләргә, сөйгәннәргә рәхмәт әйтик. Уятып иртәләрдә, сөйгәннәргә рәхмәт әйтик. Уятып иртәләрдә, уятып иртәләрдә. Лайклы хитта кунакта татар эстрадасының танылган артисты Дилә Нигъмәтуллина. Сәлам, Дилә. Сәлем. Ничек хәлләрең, ничек яллар узды? Аллага шөкер, яллар искиткеч яхшы узды. Быел аеруча алар күңелле булды. Без инде мин шәхсән эшләп тә аларга өлгердем, концертларым да булды, мәҗлесләр дә булды. Шулай ук инде туганнарга кайтып килергә дә җитештек. Һәм быел бик үзенчәлекле булды. Гомумән бик шәп узды. Барсында өлгердең, бик шәп. Дилә, менә син инде 10 елдан артык безнең эстрадада, менә шул вакыт эчендә Дилә Нигъмәтуллина бераз үзгәрдеме? Хәтта мин әйтер идем, 10 елдан артык түгел, 20 елга якын мин инде татар эстрадасында хезмәт итәм. Һәм бу ел эчендә әлбәттә Дилә Нигъмәтуллина олыгая барып, җырлар белән бергә аның образы да үзгәрә, җырлары да үзгәрә, әлбәттә инде үзгәрде. Аңлашылды. Татар эстрадасы турында да үзеңнең фикерең белән уртаклаш әле. Менә минем кебек барлык татар эстрадасында инде үзгәрә. Яңа сулыш керә, әлбәттә яңа җырчылар кирип үзенең ниндер яңа сулышларын кертәләр. Аллага шөкер, татар эстрадасы бер урында басып тормый. Һәм бу бик шундый сөенечле моментлар дип әйтергә кирәк инде. Без инде элекке җырчылар шулай ук заманча агымнар белән без шулай ук үзгәрергә тырышабыз һәм инде заман агышларын белән калышмыйча яңа җырлар эшлибез һәм шулай ук инде үзгәрәбез. Шулай. Сезне бик яратып тыңлыйлар. Һәм киләсе сорауга күчәбез. Менә синең үзеңә ошаган һәм ошамаган сыйфатларың бармы?
Кызык сорау. Һәрбер кешедә дә инде тискәре һәм уңай сыйфатлары бар. Әлбәттә, минем дә бар инде алар. Мин мәсәлән бик пунктуаль түгел, без бүген инде аңлагансыздыр. Минем ул иң тискәре сыйфатларның берсе дип әйтер идем. Мин моның өстендә әмәләкин эшлим. Кай вакытта уңай килеп чыга, минем тырышлыгым кай вакытта килеп чыкмый дигәндәй. Әмәләкин инде шул вакытта үземнең уңай якларым турында онытмаска тырышам. Күбрәк аның турында уйлыйм. Аңлашылды. Менә якын арада тамашачыларга берәр инде сюрприз әзерлисеңме? Әйе, сюрпризлар бик күп, яңа җырлар әзерлибез. Мин үземнең иҗат кичәмә әзерләнәм. Һәм инде яңа җырлар, яңа клиплар алла берсә минем тамашачыларымны көтәчәк. Аңлашылды. Дилә, без инде блиц сораштыру өлешенә дә килеп җиттек. Син әзерме? Әйе, әйдәгез бирегез сорауларыгызны. Башлыйбыз. Беренче сорау: Хәния Фәркинең туган көне кайчан? 30 май. Мин аны төгәл беләм, чөнки минеке 26 май, Хәния апаныкы инде 30 май. Без икебез дә игезәкләр. Хәния апаны һәрвакытта да искә төшерәбез, бик яратабыз. Бик дөрес. Минем дә майда, минем 28 майда туган көнем. Менә бит. Син дә игезәкләр икән. Талларым җырының көен кем язган икән? Талларым, талларым, шулмак талларым. Зинур Сафиуллин. Бик дөрес. Менә хәзер инде борынгы уен коралларына күчәбез. Иң борынгы музыка уен коралы синеңчә нинди корал? Скрипкамы яки инде флейтамы? Флейтадыр, миңа калса. Бик дөрес. Шуннан да флейта, әйе. Урыс җырчысы Ольга Бузовага ничә яшь дип уйлыйсың? 36 яки инде 26? 36. Бик дөрес. Җырны дәвам ит. Алым жәл түгел сиңа, гелем жәл түгел Алым сиңа. жәле түгел сиңа, гөлем жәле түгел сиңа. Менә бит. Алым жәле түгел сиңа, да гөлем жәле Менә түгел яшь җырчылар белмәс иде. Дилә, әлбәттә беләсең. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә сиңа килгәнең өчен. Сезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Безнең инде тамашачылар белән Майдан телеканалы һәрвакытта шундый мотор, зур бер күпер булып тора. Сиңа инде әлбәттә киләчәктә бик зур уңышлар, һәм инде без синең белән шулай итеп сау булашабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сөясеңме дип сорама, әллә ниләр сине юрама, үзен уйлай, ят сүзгә карама. Серең ачсаң ятка тарала, туты коштай син сайрама, вакыт җиткәч барса ачыла. Сырама, ялгыш уйлар көтмә, уйлама. Сырама, ялгыш уйлар көтмә, уйлама. Сырама, ялгыш уйлар көтмә, уйлама. Сырама, ялгыш уйлар көтмә.
şoylar kertme oylama. Рамиль Хайретдинов бейік жеңекені оңайынан соғыш ветераннарын ейлеріне барып құтлаган. Матур традиция бойынша бұйыл да ветераннарыны құтлап қайттық. Ең қызғанышы, узған ел барған ветераннар арасында кімнер исән, кімнер инде юк. Мындай күркініш соғышлар қабатланмасын, ил кіннәрібіз тыныш болсын, деді Рамиль. Bağışladım Күңелемнің сағыш мұңларын Йықыларға кетсем сені ойлап атты таңнарым Сиңа келдім өтіп өмірімнің Қаршылықлы ауыр yolları Aç әлі aç миңа yüreğinden Yaşlı sirler anda kalmasın Nice yıllar boyu seni küttüm Köngül köyümünde şadlansın Бәхетебіз биклей атмасын Бәхетебіз биклей атмасын Урап қиял тауларынан Сиңа келдім, сиңа қарым мен Нишек екен инде Йөрәгеңә ачкыч табыйм мин Синең өчен генә мин бит яшим Ничек икән сиңа ярым мин Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңел көйем инде шатлансын Бәхетебез биклей атмасын Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңел көйем инде шатлансын Бәхетебез биклей атмасын Бәхетебез биклей атмасын Бәхетебез биклей атмасын Бұл күннәрдә Алсу һәм Азат Фазлыевлар Оренбург якларында чыгыш ясап кайткан. Бер дә уякларда җырлаган юк иде. Бик матур каршы алдылар, җылы кабул иттеләр. Безгә бик нык ошады ди Алсу.
Сүз уңайыннан Фазлыев гаиләсендә зур шатлык. Кызлары Зифа тәпи киткән. Субханалла, менә бит зур бәхет. Yazar aldından oyla, söyler aldından tınla. Yürek bilen hal etkenler her vakit dürüst bula. Bir kimden birini kütmez, sirlerini bilgirtmez. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün ötmez. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерле, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Лайклы хитта кунакта яшь һәм талантлы җырчы Газизә. Сәлам, Газизә. Исәнмесез, хәерле көннәр.
Иң элек үзең белән таныштыр әле, кайсы як кызы син? Мен Ознакай кызы, мен 5 яшьтән җырлыйм. Бүгенге көндә мен Чаллы педагогика университетында белем алам. Аңлашылды. Газизә, ул бит синең сәхнә исемең, шулай бит? Нәкъ шулай. Ни өчен Газизә? Кем уйлап тапты ул исемне? Бу исемне миңа Рөстәм абый Сәрвәров тәкъдим итте. Бүгенге көндә ул Аксу студиясын җитәкли. Ага, Рөстәм абый, димәк, ул сиңа ничектер чыгыш ясарга булыша, ул синең продюсерыңмы? Әйе, шулай дисәм дә була. Аңлашылды. Гомумән, җырчыларга продюсер кирәкме ул? Әйе, җырчыларга продюсер бик кирәк. Газизә, хәзер сиңа музыка темасына берничә сорау бирәм. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Җырчы Рәсим Низамов кайда туган икән ул? Рәсим абый Низамов, Казан артыннан дип уйлыйм мен. Әйе, Так, кайсы районнан? хәзер әйтәм. Теләче ягыннандыр. Бик дөрес, Рәсим Низамов Теләчедә туып үскән. Киләсе сорау, Тау бишек җырының сүзләрен кем язган икән? Талбешек җырын сүзләрен Роберт абый Миңнуллин язды. Бик тә дөрес, менә бит. Киләсе сорау, ноталар кайчан барлыкка килгән икән? 11-нче яки инде 15-нче гасырдамы? Менә монда яхшылап уйларга кирәк. 11-нче гасырдадыр. Бик дөрес, 11-нче гасырда ноталар барлыкка килгән. Киләсе сорау, урыс җырчысы Нюшага ничә яшь дип уйлыйсың? 21 яки 31 яшьме? 31. Бик дөрес, киләсе сорау, җырны дәвам ит. Бер максатсыз гел заяга узмасын гомер. Ничек дип уйлыйсың? Нинди җырдан бу? Белисеңме? Салават абый Фатхетдиновның репертуарыннандыр. Бик дөрес. Салават абый Фатхетдинов репертуарыннан Аллага шөкер дигән җыр. Газизә, бик зур рәхмәт сиңа, бик күңелле аралашу булды. Киләчәктә сиңа инде уңышлар телибез һәм синең белән сау булашабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур сезгә. Минем өчен тавышлар бирегез. Бик дөрес. Киләсе клипка күчәбез. Тәмле сүзләрең Рәсим, кызганма сөйгәнеңнән. Сөйкемлерәк күренер ул, сөямен дигәнеңнән. Бары сөйгәнешләр генә, бүләк ит сөйгәнеңә. Мондый сулу бер көндә юк, бары тик синдә генә.
хит парадына Рифат Хөснияр белән Жамау башкаруында «Кил син үзең кил» җыры дәвам итә. Рифат Жамауның остазы, укытучысы. Гомумән, Рифат Хөснияр бик күп талантлы яшьләр белән шөгыльләнә, аларны җырларга, ораторлык серләренә өйрәтә. Үзе дә төрле телләрдә җырлавы белән үзенчәлекле артист ул. Dağın kızlar ciddi Mənə dağın yaprak koyarlar Salqın kızdan sarı desin Sağış sala güner boya Qaydan sine izliyim iken Kuşlar bilen gidim iken Dalma jülgen Yollarımda sarı şiren Yollarımda sarı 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 şiren Kilsin kilesin hüzün kil Yaratam şunu ben Kilsin kilsin hüzün kil Ele de Kilesin hüzün kil Yaratam şunu ben Kilsin kilsin hüzün kil Ele de santıgen Kızgı duygu salkın jiliden Işıganma ala bayan Seni yaşagaş yaşimindan Kungil bilen sina sıyanam Derezeden qarim tışıqa Gece yanına dağın kışqa Ümitimni yokka bağlıyım Bayılı kız öter boşqa Kilsin kilsin hüzün kil Yaratam şunu ben Kilsin kilsin hüzün kil Ele de santıgen Kilsin kilsin hüzün kil Yaratam şunu ben Kilsin kilsin hüzün kil Ele de santıgen Kilsin uzun kil Yaratam şunu bel Kilsin kilsin uzun kil Yaratam şunu bel Kilsin kilsin uzun kil Yaratam şunu bel Kilsin kilsin hüzün kil Ele de santıgen Kilsin kilsin hüzün kil Yaratam şunu ben Kilsin kilsin hüzün kil Ele de santıgen Kilsin kilsin hüzün kil Ele de santıgen
Гүзәл Графиеваның эстрадага килүенә ярты ел вакыт узган. Шушы вакыт ішінде барлыгы 10-нан артык жыр иҗат ителде. Артист буларак зур сәхнәгә быел аяк бастым. Алда концертлар, зур чыгышлар көтелә, диде Гүзәл Графиева. Ә хәзер иреннәрең сине алдамый жырына күчәбез. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә, син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Дамира Саитова тумышы белән Башкортстанның Илеш районы Турачы авылыннан. Ул моңлы тавышлы җырчы гына түгел, шулай ук Уфадагы Нур Татар дәүләт театрының актрисасы. Булганнан бар да була инде. Дамира театрда да, эстрадада да үз урынын тапкан талантлы артист. Сәбилә апам, исәнме? Исәнме, күршең, исәнме? Аллага шөкер, Авырлыклар сындырмады, була белдең түзем. Син лайыклы каршылыйсаң гомереңнең
көтүшең бар, әнием дип әйтүшең бар, нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Бәхеткәсәң түп-түгәрәк, күзләргенә тимәсен, кайгы хәсрәтенең җилләре бәгыреңне телмәсен. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар, нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар, нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Исән сау һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез диеп, йөрәк сиңа өндәшә. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар, нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар, нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Нәнәй диеп, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Дуслар, лайыклы хит тапшыруы бүгенгә тәмам. Җиңүчене билгеләргә төгәл 2 атна вакыт бар. Шулай булгач, хәзер үк Мәйдан ТВ сайтына кереп, яраткан җырыгыз өчен тавыш бирегез. Мин Айнур Галлямов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз. Сау булыгыз.